ауыл хужалыгы ямгыяты уйыштырылуга 20 ел тулу айканлы Тәвәкән авылында зур байрам сарагы узгарылды. Тантанага республика, район етәкчеләре, хужалык хезмәткәрләре, кайсандыр тырышып эшләп, хаклы ялга сыккан ветерандар һәм авыл халкы сакырылды. Әйтергә кирәк, Тәвәкән авыл хужалыгы 20 ел эчендә төрле үзгәрешләр кисерә. Май, һөт, ит, кымыз, иген, картуф һәм башка продукция yetiştirгән хужалык Башкортостандың көньягында иң зурлардан санала. Район кимәлендә иһә Тәвәкән ямгыяте һәр ердә беренчеләр рәтендә. Башкортостандың беренче президенты Муртаза Рәхимов нияте менән 2002 елда барлыкка килгән Тәвәкән дәүләт предприятиеһы бүгенге көндә лә уңышлы эшләп килә. Тәвәкән авыл хужалыгы предприятиеһы 2002 елда Муртаза Убайдулович Рахимовтың инициативаһы буенча барлыкка килтерелде, нигез салынды. Унан һоң инде мына 20 ел дәвамында ул предприятие безнең үсеште, хужалык күп тармаклы булып китте. Безнең yetişтерү цехтары барлыкка килде. Үзебез yetişтергән һөттән һәм кумбагыштан без эшләп сыгарабыз инде. Кумбагыш мае, һөт продуктлары, уларны безнең халык, авылдаштар, район халкы, якын тирә калалар һәм Өфе калаһына продукциялар алып барыла. Анда бик кыланып алалар, халык рәхмәтләрен әйтәләр. Шулай ук инде безнең төп направление ул хайыр малдарын үстерү, үрсетү, ат, башкорт аттарын үрсетәбез, кымыз эшләйбез. Основной направление шулар инде. Менә бүген инде без үткәрергә булдык. Март айында без 20 ел тулды предприятиегә. Шул сәбәпле яйды көтүп инде халыкты йыйып, Һабантуй форматында халыкты бәйтеп, йырлатып, уендар уйнатып, матурлап үткәреп җибәргә инде Алла бирһә. Булай безнең менә 21-22 елларда инде алакы елларда капитальный ремонт молочного цеха эшләнде бит инде. Шуннан модернизация доильного оборудования Тәвәкән фермаһында. Тәвәкән фермаһында яңы мал кайтарылды былтыр 120 баш. Быел әле менә якын араларда инде Исем фермаһындагы электән калган карт малларды алмаштырып, яңа породистый Галштин породасындагы һөтле һыйырдар кайтарып эшләй башларга инде Алла бирһә. Булай нәйләр инде игенчелек буенча быел ел яхшы дип әйтсәк була. Ямгырдар яуды, технологиялар соблюдай ителә. Безнең Тәвәкән авыл хужалыгы предприятиеһендә эшләгән егеттәр, кызлар, апайдар, абзыйлар бөтәһе тырышып торалар. Шуңа күрә быел уңыш булыр дип уйлайбыз. Тәвәкәндә 15 ел эшләйм стажым. Аллага шөкер. Халык позволяет инде эшләргә. Начальство да Аллага шөкер, молодецлар инде поддерживатлар. Ну, безнең эшебез автоматический компьютерный дойка биттеләр инде. Бер загонда сразу 16 һыйыр һава. Бүтә автоматика эшләй, Аллага шөкер, еңел инде. Булай еңел эшендә. 2 тапкыр һава дитә 8. Надойлар Аллага шөкер. Әйбәт һыйырларыбыз бар. Шулай инде. Дальше уж айтып эшләргә инде Алла бирһә насип булһын. Стажды күтәрергә, эшебез булһын. Бүтәгә һаулык теләйм инде. Рәхмәт әйтим килә. 20 ел эчендә хужалыкта инфраструктура менән бер рәттә хезмәт буындары алмашынып килә. Тәҗрибәле механизаторлар һәм заманча техника хужалыктың төп этәргесе булып тора. Мәсәлән, агалык усталы Әбдрәхимовтар тап шулар рәтендә. Озак еллар авыл хужалыгында эшләп, ат казанган авыл хужалыгы хезмәткәре исеменә лаек булган Рауль Әбдрәхимов хезмәт юлын Кызыл Байрак колхозы осырынан башлап ебәрә.
Картайыбыз, атайыбыз алдынгы механизаторлар булган. Улар аркасында техника менән без дә тиз уртак тел таптык ди Рауль Закир улам. Тугашын районының Кызылбайрақ колхозында 74-нче ел хезмәт юлын башладым. Инкәү районында яш вакытта комбайнер ярдәмчесе булдым. Ягене урып юыштарында шан урып юыштары тамамлангас, көзгә табан кышка каршы ДТ-75 тракторына утырттылар. Шулай итеп менә хезмәт юлы башланып китте инде. ДТ-75 тракторы анан инде Тышетре Алтай, МТЗ-50 шан яй көндәрендә, кыш көндәрендә юллар тура килде, авылдар арасында юллар тутырга кирәк булды. Яй көндәрендә инде Нива комбайнда эшләнем инде. Шулай итеп эшләп 1986 елда мине колхоз идарәһендә Касимсуд тракторына утыртты инде. Менә Касимсуд тракторында алып, менә ошо бүгенгә көндә инде шул Касимсуд хәзер яңа марка алдым инде 2008 елда. Шул Касимсуд 240 тракторында эшләп йөрим инде. Кызылбайрак бетте инде, Союзлар калды. Шан менә бабайдан зур рәхмәт, һаулык, авылдашларым исемләре менә мөмкинлекле файдаланып әйтәм инде. Башкортстанның беренче президенты ва һаулык, изгелек теләде, яхшылык теләде инде. Менә шул ярдәм итеп, Тәвәкән агрофирма төзелде бит 2002 елда. Менә шул көндәрдән алып инде менә бүгәчә пенсияга чыкканда менә 5 ел була алла бирһә. Касимсуд тракторында эшләп инде. Кыш көндәре юл тазартам, яй көндәре инде урып, теге бату эшләрендә тырматам, хөрәм, силар шарам, селос таппай. Безнең инде менә династия, механизаторлар династия, менә хуш вакытында, хуштан соңгы елларда безнең карт атай бетеп инде, ул да механизатор булган. Аның атайым пенсияга чыккан механизатор, Башкортстанның аткадан механизатор Совет усырында. Менә улардан күрә инде мин үзем менә шулай итеп. Минем кусталарым да механизаторлар, улым да механизатор. Шулай итеп менә эшләп йөрим. Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. 83 елдан башланым, Кызылбайрак колхозында тракторист болып эшләй башладым. Армияга барып кайткас, водитель һөнәреннән 86 елдан булай водитель булып эшләйм менә. 35 ел. Әле менә диде, шуга 100 бала эшләп йөрим инде. 20 ел. Эшем охшай миңа. Уже менә 20 ел истә икенче КАМАЗда алып үтереп барам да 10 ел эшләп менә. От всей души вас всех поздравляю, всех тружеников. Когда эта идея возникла у Муртазы Губайдуловича создать это сельхозпредприятие более 20 лет назад, и на базе колхоза Кызылбайрак создалось предприятие ГУСП «Тавакан». И на сегодняшний день, в течение 20 лет, успешно, динамично развивается сельхозпредприятие, всех радует своими трудами, тружениками, продукцией своей. Ну, хотелось бы сказать, в начале нулевых годов, когда создавалось предприятие ООО «Тавакан», в то время такая передовая техника была. Даже Ильшат Ильдуш тоже здесь присутствует. В республике такой техники не было, как на предприятии ГУСП «Тавакан». И также для сельского поселения и района в целом тоже делается для жителей сельского поселения Таваканова. Очень много делается социально-инфраструктурных, комфортных условий для жителей села, для тружеников. Потому что здесь и современная школа, и СОП тоже современный. Все, дома культуры, садики, все под присмотром, все современное. Это должно радовать нас всех. Да? Всех поздравляю, всем счастья, здоровья, успешных работы, динамичного развития экономики. И на сегодняшний день еще хотела сказать, на сегодняшний день, наверное, по всей стране самый главный ресурс — это человеческий капитал, людской ресурс. Поэтому мы это должны сохранить, чтобы наши с вами дети, внуки все возвращались на село, работали, а мы, в свою очередь, тоже будем, чем можем помогать, трудиться во благо наших жителей.
Байрам барышында сәхнә түренән йыр-моң агылды. Һәр сыгыш яһаучы хужалык үтешенә тарихи байкау яһаны. Алдынгы хезмәткәрләргә мактау кагызлары, истәлекле бүләктәр тапшырылды. Төрле спорт, халык уеннары узгарылды. Бер үз белән әйткәндә, хужалыктың яшьлек юбилее күңелле һәм файдалы үтте. Мен 2008 елда Тәвәкән хужалыгы предприятиесенә эшкә урнаштым, главный инженер булып, шул усырдан бүгенге көнгә тиклем шул эште башкарам. Мен эшләгән вакыттан авыл хужалыгында инде күп үзгәрешләр булды. Безнең предприятие шуны артта калмай, алдынгы технологиялар белән, алдынгы техника, заманса техника белән яңартылып тора. Безнең предприятиелар кадрлар белән әйбәт, механизаторлар итә, водительләр итә. В основном монда безнең авыл кешеләре, күрше авылдан кешеләр эшләй. Бүгенге көндә иң зур подразделение безнең механизаторларны, водительләр, механизаторлар эш күләме зур, әйбәт түләнә. Шуңа күрә кадрлар белән артык проблема юк. Бөтен үзебезнең предприятие кешеләренә, район халкына иминлек, һаулык, алдагы тормыштарында зур уңыштар, бөтен изге теләктәр.